Башкортостанда беренче июньдән рәсми рәвештә һау инү мизгеле асыла. Һау буенда хәвефсезлек мәсьәләләрен искә төшерәбез бүген. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортостан буенча баш идаралыгы итәкче урынбасары вазифасын башкаручысы Ленар Вахитов. Һаумыгыз. Ленар Федосович, шулай итеп, беренче июньдән рәсми рәвештә һау инү мизгеле асыла, әмма кайһы бер урыннарда кемдердер һау төшә башлаган, шулаймы? Статистика нинди әлеге вакытта? Статистика дип әйтәм, кызганычка каршы, менә безнең ел башыннан башлап 20 кеше судан чыгарылды. Бигрәк тә кызганыч әйтергә кирәк, шул исәптән 3 бала. Әлеге вакытта безнең менә каникуллар башлана, шуңа күрә рисклар арта, бигрәк тә балаларга карата, шуңа күрә балаларга безнең бигрәк тә игътибарлык булырга тиеш, шулай ук инде профилактика эшен алып барырга кирәк, алып барабыз да. Монда инде бөтен профилактика булырга тиеш комплекста, чөнки бөтен балаларга без бит инде балалар бакчасында да, мәктәптә дә аңлаттык. Шулай ук ата-аналар да өйдә искәртеп торсалар, әйтеп торсалар, бигрәк тә әйбәт булыр иде, балаларын үзләрен генә калдырмасыннар дип өметләнәбез. Чөнки безнең менә статистиканы алсак, күпчелек вафат булучылар, корбан булучылар, алар урнаштырылмаган, махсус булмаган урыннарда вафат булалар, хәлак булалар. Шуңа күрә менә беренче июньдән бит инде безнең су иңү мизгеле башлана. Шуңа күрә безнең республикада, шулай ук Өфе каласында пляжлар, махсус урыннар була. Шуңа күрә шушы пляжларда гына су инсеннәр дип мөрәҗәгать итәбез. Әйткәндә, уларның саны бермә-бер арта шикелле, елдан-ел арта бара. Елдан-ел арта, быел инде безнең республикада 264 пляж булыр дип без өметләнәбез. Монда инде Приволжский федеральный округта алсак, безнең республика беренче урында тора. Монда инде безнең республикада, правительствода бик үзенең көчләрен куя бу пляжларны эшләргә, чөнки бөтенесе дә аңлай. Менә статистика буйлап та безнең вафат хәлак булучылар урнаштырылмаган урыннарда хәлак булалар. Бигрәк тә менә куркыныч безнең ял вакытларында, җәйге вакытта алкоголь эчемлек эчкән кешеләр дә, чөнки алкоголь эчемлек эчү бигрәк тә менә шушы хәлак булучыларга ярдәм итә. Аннан соң әйтергә кирәк, менә алда безнең бит көннәр бик эссе торды. Әлеге вакытта су суык. Монда инде һау юлына өлгермәгән. Су әле җылынмаган, шуңа күрә монда нинди генә yüzüşü булмасын, нинди генә физик яктан ул көчле булмасын, кызынып дип әйтергә кирәк, аңлату буенча баш битендә кыза, эсселектә кемдер ята, кызынып, кинәт кенә суга сикерәләр дә, суда инде соның су суык. Шуңа күрә монда микроинсульт табылырга мөмкин, төрле ширләгән кешеләр дә булырга мөмкин. Шуңа күрә нинди генә yüzüşü булмасын, бу инде куркыныч хәл белән кызганычка каршы бетә. Бuna сәламәт тормыш рәвеше алып барып та спорт белән ныклы шөгыльләнгән кешеләрнең дә һау корбаны булуы, димәк, сәбәбе шунда. Кинәт һауга. Кинәт кенә суга керергә ярамый. Шуңа күрә суга керсәгез дә, башта аякны чылатып, кулларны чылатып, тәнне чылатып, әкренләп кенә, шулай гына суга әкренләп кенә керергә кирәк. Әйткәндә, бuna һез махсуслаштырылмаган һау инү урындарында һау инмәгез дип һәр вакыт әйтә киләһегез. Сәбәптәрен аңлатып китәйек, ни өчен каралмаган урында, коткаручылар булмаган урында һау инергә ярамай. Бу бит инде йөзә белмәгәндән генә түгел, шулаймы? Монда беренче урыннан коткаручыларга түгел, аңларга кирәк, һәрбер пляжда, махсусланган урында, монда бит инде башта тикшерү эшләре алып барыла. Шулай ук монда су астында без бит инде белмәйбез нәрсә бар икән, пыяламы, тимер чыбыкмы, ташкыннан сынайы, нәрсә генә булмаска мөмкин. Шуңа күрә башта монда су астын инде водолазлар тикшерәләр, чистарталар. Шуңа күрә бу пляжлар әзер булып торалар бит инде. Шулай ук бу урында безнең коткаручылар дежурство алып баралар. Шулай ук инде монда бит инде нәрсә генә кирәк, элементарный теге бытовой сораулар табылырга мөмкин, туалеттан башлап, раздевалкадан башлап. Шуңа күрә монда хәвефсезлек сораулары гына түгел, мондай бытовой сорауларда булдыра уңайлы бит инде. Шуңа күрә менә шушы пляжларда гына су инсәләр бигрәк тә әйбәт булыр иде. Чөнки инде без дә аңлайбыз, күпчелек менә авылларны алсак бит инде, авыллар тирәсендә
һәрбер пляжында урнаштырып булмай. Һәрбер районда, һәрбер район центрда, һәрбер буага, елгага коткаручылар да куеп булмай. Шуңа күрә безнең эшебез бигрәк тә балаларга карата булырга тиеш, чөнки аларга аңлату эше бит инде беренче менә әйткәнемчә профилактика, икенчесе без балаларыбызны дөрес итеп аңлатып, аларга су иңергә үрәтергә тиешбез. Шулай ук бигрәк тә бик важный дип әйтәсем килә, монда инде паникага бирелмәскә. Чөнки шулай ук син yüзә белсәң дә, кинәт кенә нинди ситуация булмасын, паникага бирелсәң, монда батасың. Шуңа күрә паникага бирелмәскә кирәк. Әгәр булай булгас, төп кагыйдәләрне искә төшерәйек әле. Әгәр дә капыл үзең, мәсәлән, һин йөзүче һәм һин һауга бата башласаң, нимә эшләргә бу вакытта? Беренчедән, паникага бирелмәскә кирәк бит инде әйткәнемчә. Икенчедән, монда тырышырга кирәк яр буена чыгарга. Шулай ук әйтәсем килә, менә күпчелек кешеләрдә ниядер буаның, елганың йөзеп чыгарга ишенә керәләр. Шуңа күрә бәхәсләшәләр хатта. Андыйлар да бар кызганычка каршы. Шуңа күрә монда инде бик ярдан яракка китмәсәләр әйбәт булыр иде дип өметләнәбез. Аннан соң инде монда бит үзең генә бату түгел, син монда батучыны кемдер бата, үзең коткаручы да булырга мөмкинсең. Мондай ситуацияларда булырга мөмкин. Мондай ситуация булса инде үзенең көченнән килмәсә, беренчедән коткару чакырырга кирәк, кычкырырга кирәк, монда внимание үзеңә битне китергә кирәк. Беренчедән, икенчедән 112 номеры белән шылтыратып ярдәм сорарга кирәк. Өченчедән инде монда синең көченнән килә икән, син бу кешене коткарыласың. Беренчедән кул астында булган әйберләр белән, таяк беләнме, монда бит инде җип беләнме, коткару кругы беләнме коткарып була. Шулай ук инде үзең кереп тә батучыны коткарып була. Әмма инде кагыйдәләрне шулай ук истә тотарга кирәк, хәвефсезлек кагыйдәләрен. Батучы кырына килү, якынлашу бигрәк тә риск тудыра. Шуңа күрә аның кырына арттан гына килеп, аны тотып чыгарырга кирәк. Чөнки баткан кеше сине дә шулай ук батырырга мөмкин. Шуңа күрә бигрәк тә рисклы эш дип әйтергә кирәк. Һәрбер кеше коткаручы булмый. Шуңа күрә бигрәк тә нык көчле булсаң гына, үзеңнең көчеңдә синең уверенность булса гына дип әйтәм инде, бу эшне башкарырга кирәк. Ягъни яңгыдан гына онытылмаска, кемдерләр ярдәм кала сакырырга кирәк. Тагыла һеҙҙең профилактик эштәрҙең бына төрлө аншлактар куяһығыҙ һәм шунда һәр ваҡыт яҙыла. Һыуға батҡан бала ҡысҡырмай, шым ғына һыуға бата тип. Бына нисек аңларға кешегә ярҙам кәрәклеген? Шынлығы шулай, біз бит менә киноларда ғына күрәбез, анда балалар ҡышҡыра, батам, ҡотҡарығыҙ мине дип. Ҡыҙғанышҡа ҡаршы алай түгел. Мында инде балалар, алар баталар тик тауышланмай ғына, тауыш бирмәйенчә генә, бигерәк тә бәләкәй балалар, алар таш урынына су астына китәләр. Шуңа күрә бу бигерәк тә ҡурҡыныс хәл. Әйттем бит, менә каникуллар хәзер башлана, күпчелек балалар үз-үзләренә бирелгән. Шуңа күрә су буйында, буа буйларында бигерәк тә аларның белән үзләрен генә ҡалдырмасалар, бигерәк тә әйбәт булыр иде. Монда буа һәм йылғалар ғына хәүеф тыуҙырмай бит әле. Шул уҡ ишек алдындағы бассейндар, бәләкәй һыу ятырған ҡыҙғанышҡа ҡаршы андай хәлләр булды, теркәлде дип әйтергә кәрәк. Алдағы йылларда күпчелек кешеләр үзләренең йортларында йәшәйләр бит инде. Монда бассейн да ҡуялар, ниндейҙер емкостлар да ҡуялар су белән. Монда инде менә бәләкәй балалар бигерәк тә шушы рискта тора. Андай әйттем бит инде ҡыҙғаныш хәлләр бигерәк тә булды. Шуңа күрә бәлә бит инде аяҡ астында диләр. Бигерәк тә ныҡ иғтибарлы булырға кирәк менә мындай ваҡытларда. Балаларны бигерәк тә үзләрен ҡалдырырға ярамай. Ленар Федосович, әлеге ваҡытта республикала янғынға ҡаршы айырым тәртип, әйҙәгеҙ уның ҡағиҙәләрен дә иҫкә төшөрөп китәйек. Беренсенән, һыу буйында булғас, бына әлеге ваҡытта һыу буйында усаҡ яғырға яраймы? Иҫкәртеп китәм, 30 апрелдән башлап безнең 12 июньгә ҡәҙәр янғынға ҡаршы махсус режим кертелгән иде бит инде. Әлеге ваҡытта ул бара, чөнки безнең янғынға ҡаршы рисклар ныҡ ҙур. Шуңа күрә әлеге ваҡытта ашыҡ янғынны булдырырға ярамай. Бында бит инде кемдәр ит ҡыҙҙыра, шашлык пешерә, аларға мангалда ғына җил булмаса, аларны урнаштырырға ярай. Шулай уҡ инде әлеге ваҡытта күп туристлар да күп,
туристлар да күп бит инде. Су буенда сплавлар да үтә, монда кемдер учак яга бит инде, ягырга мөмкин, шулай ук ит кыздырырга мөмкин, ашарга, пешерергә. Искәртеп китәм, әлеге вакытта бернинди дә ачык ут буларга тиеш түгел. Ягъни кул файдаланырга мөмкинме? Тоз мөмкин, либо ул ябык бер ништә генә булса да ярай инде айтып. Кул һәм күмер ярдәмендә бешерергә мөмкин димәк. Андый мөмкинлек бар. Әлегә әйтергә кирәк, безнең бүгенге көнгә генә уже 13 янгын теркәлде урманнарда. Шуңа күрә урманнарда янгын чыгу риске бигрәк тә зур. Димәк, һәр яклап игътибарлы булырга, гәйде, матур һәм файдалы итеп үткәрергә өчен кагыйдәләрдә истән төшерергә, сыгарга ярамай. Шулай хәвефсезлек мәдәниятен без һәр көн үзебезне истә тотарга тиешбез. Зур рәхмәт кәңәшләрегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча баш идаралык итәкчесе урынбасары вазифасын башкаручысы Ленар Вахитов белән яйгы хәвефсезлек кагыйдәләрен искә төшердек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.